Татарстан дәүләт телерадио компаниясы республика рәисе каршындагы телләр комиссиясы ярдәме белән берсеннән-берсе үзенчәлекле проектлар башлап җибәрде. Алар арасында фидакарлар радио циклы иң игелекле һөнәриясе укытучыларга багышланган. Әлеге радио тапшыруны әзерләү мизгелләрен сезнең игътибарга да тәкъдим итәбез. Фидакарлар студиясыннан Мөршидә Җихан репортажы. Соңгы вакытта фидакар сүзе сирәк кулланыла башлады. Күрәсең, тормышыбызда үзен аямаучы, үз эшенә чын күңелдән бирелгәннәр сирәгәя. Әмма Татарстан радиосы журналисты Раил Садри бу фикер белән килешми. Ни өчен? Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән әзерләнә торган фидакарлар тапшыруның икенче сезоны старт ала. Әлеге сезонда инде без моңа кадәр танышкан укытучыларыбызны практик яктан сынап карыйбыз. Ягъни алар безнең радио студиясына килеп, үзләре дәрес үткәреп карыячак. Минем кылыным бар, ул айгыр, киләчәктә ул чабышкы булачак. Фидакарлар тапшыруның кунаклары Галимҗан Ибраһимов исемендәге 17-нче татар гимназиясе укучылары. Бүгенге дәрес әлбәттә шады, безнең беренче тапкыр менә шулай итеп радиога килеп ачык дәрес бирүбез. Рамилә Абдуллинаның бик күп тапкырлар ачык дәрес үткәргәне бар, әмма бу рәвешлесе беренче ди фидакар укытучы. Безнең беренче дәресебез татар теленнән беренче дәрес дип атала, үзебез белән танышу һәм татар халкында бик еш кулланыла торган ат атамасына тукталдык. Икенче дәресебез безнең аваз яртымнары дигән тема иде, шулай кызыклы тема. Укучыларыма да, үземә дә бик ошады, балалар да бик актив булдылар. Укытучы белән укучы арасында мөнәсәбәт булсын өчен дәресләрне менә безнең Рамилә апа кебек дәресләрне алып барырга кирәк, минемчә. Фидакарлар проекты Бөтен Россия туган тел форумы вакытында Татарстан рәисе Рөстәм Миңнехановка тәкъдим ителеп, югары бәя алды. Проект киләчәге зур булыр дип уйлыйм. Татар теле укытучылары һәр вакыт үсештә, яңалык эзләүдә. Бүгенге вәзгыятьтә педагогның максаты балаларда гына түгел, хәтта аларның ата-аналарында туган телгә карата кызыксыну уяту. Радио аша яңгыраган ачык дәресләр әлеге максатка ирешүнең бер юлы дип белдерде фидакарлар тапшыруына башлап хәйр-фатиха биргән Тәүфик Сәгыйтов. Менә һәрбер укытучыда үзе турында белән сөйләшкәндә, аның турында гына язганда кызык булды. Менә аның эшләү тәҗрибәсе ничек икән? Ничек шулай кызык була икән? Ничек балалар кабул итәләр икән? Менә шушы балалар белән эшләүнең тәҗрибәсен ачу, яктырту һәм кешеләргә җиткерү иде безнең бу бурыч. Гомерләре татар теле һәм әдәбиятын башка фәннәрне татар телендә укытуга багышланган фидакар укытучылар һәм бакча тәрбиячеләре катнашында ел дәвамында 24 тапшыру әзерләнә. Аны Татарстан радиосы аша сишәмбе һәм җомга көннәрендә 4:20 минутта тыңларга мөмкин. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхипгәрәев, Татарстан яңалыклары.